Зәйдә халык җыеннары һәм хезмәт коллективларында җыелышларга старт бирелде. 7нче мәктәптә Возвиженка, 35нче квартал, Карамалы, Үзәк микрорайоннарында яшәүчеләр өчен традицион җыен узды. Анда сүз агымдагы елның 6 аенда районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре вакцинация турында барды. Сегодня хочу сказать. Районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләренең төп күрсәткечләре буенча быелгысы елның гыйнвар-июнь айларында уңай динамика күзәтелә. Зәй предприятиеләре һәм оешмалары тарафыннан 19,8 миллиард сумлык товар җитештерелеп сатылды. Бу 2020 елның шул чорына карата 41% тәшкил итә, ди Разиф Кәримов. Район башлыгы чыгышында төрле программаларның гамәлдә булуын ассызыклады. Пандемия нефт тармагы энергетик өлкәләренә сукты, әмма һәркем үз хезмәтен намус белән башкара. Җыенда шәһәр башкарма комитет җитәкчесе Рубит Садырдинов шәһәрне төзекләндерү һәм үстерү буенча эшләрен барышы белән таныштырды. Аерым алганда безнең ишегалды президент программасын гамәлгә ашыру турында сөйләде. Полиция башлыгы Айдар Фәсхетдинов микрорайонда оператив хәл турында бәян итте. По преступлению на территории города является мошенничество. Мошенниклык җинаяте үсүгә бара. Бу юнәлештә район җитәкчелеге масса күләм мәгълүмат чаралары белән бергә профилактик эш алып барыла. Шулай да быел әлеге юнәлештә 62 җинаять кылынды, ди Айдар Фәсхетдинов. Очрашу барышында халык үзләрен кызыксынырга сорауларын бирде. Кайбер сорауларга җаваплар урында алынды, бер эшләре контрольгә алынды. Резима Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.